Кампи КВН командасы. Кампи КВН командасы өзінің жырын яратқан ойыныбызға КВН-ға бағышлый. Түрлі мәктәп сәхнәсендә біз башладық юлымызны, ул минутта ойламадық, ничек ойын ширыйығыр шолы сәхнәләре. Казан һәм Уфа қаласы, кайда гына бармасақ та, тулыза алкышлар асты, біз өлгерәбез тормышта. Уку ойын һәр күп нәрсә. Влад быел институтны кызыл диплом белән бетерә. Илнар оста программист, Эмиль шигырьләр яза. Марсель хәзер сезнең өчен миниатюра күрсәтә. Татар Мауглисы. Яз килеп җитте, кирәк авылга кайтырга, әби күктә шалтырата, бәрәңгене утыртырга, күземне ачып карасам стенадагы календарьга, әби гафу ит син мине, мин ул көнне КВН-га Чаллы урамнары. Бик дә сәер һәм куркыныч, бер абаның кешелеген урлап алды бер кызгыныч, ул кычкыра сорый миннән. Коткарыгыз, булыш миңа! Гафу ит мине, апа, мин ашыгам КВН-га. Одногруппниклар әйтә, качан киләсез укуга? Бүген килмибез, барабыз институттан якларга. Укытучылар, аңлагыз, ничек укысак та без, сессияны без ябабыз, төрле юлларны табып. Зарипов, утыр икеле. Новый! Ярар инде эшле. Кызларыбыз ачулана, атнага бер күрешәбез. Синең өчен кем мөһимрәк, уен я мәхәббәтебез. Кызлар бу сорауга җавапны мәңге эшләргә була. Сез йөрәктең бер яртысы, икенчесе уен була. Кават әнине юатам, барысы да яхшы булыр. Әмма ышаныч үзенә таба алмыйча чыгу юлын. Тагын Казанмы дияни? Бүген Чаллы ярым финал. Димәк, уен кайткачыга. Әйшәй белән каршы. КВН ул тормыш юлы. КВН ул йөрәк импульсы. Сезнең өчен ул бары тик уен. Алар өчен ул гомер. Шулман буйларыннан шын татар егетләре. Кампи КВН командасы. Бәйрәмнәрне үткәрмичә, бөтен эшләрне калдырып, чабабыз без КВН-га җиңү тәмен тоеп. Безгә кирәкми акчалар, иң мөһиме сез булсагыз, безнең өчен наркотик ул сезнең алкышларыгыз, без үзебез килмәдек, безне вакыт сайлады. Март 2014, ТК КамАЗ залы, йөрәгебез сутта яна, сезнең өчен Чаллыда. Кампи КВН командасы. Рәхмәт, дуслар.